Хәерле кич. Югары уку йортларының кабул итү комиссияләрендә эшнең кызган мәле. Абитуриентлар киләчәк һөнәрләрен сайлый. Документларның күчермәләрен, төп нөсхәләрен кая тапшырырга дип баш вата. Укырга керүчеләр генә түгел, укырга алучылар да борчыла. Нинди студентлар киләчәк, алар арасында киләчәктә уку йортыдан якларлык, акыллы башлар булачакмы, әллә сәләтле яшьләр күбрәк мөмкинлекләр эзләп читкә китү ягын карыймы? Бүген шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Тапшыру дәвамында сез фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмә билгесе. Башта бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре турында сөйләшеп алыйк. Инде бераз нәтиҗәләр ясалабыздыр бит инде хәзерге көндә. Мәгариф министрлыгына сүз бирәбез, Илгиз әфәнде. Ничегрәк канәгатьләнерлекме? Рәсәй күләмендә безнең 100 кызарлык түгелме нәтиҗәләр буенча? Рәсәй күләмендә 100 кызарлык түгел, чөнки республиканагы бердәм дәүләт имтихан нәтиҗәләре федераль күрсәткечләргә караганда республиканага югарырак, ул бөтен фәннәр буенча да. Һәм инде бу быел гына түгел, узган еллардагы тенденция шул дәвам итә. Шуңа күрә без монда ниндидер теге нәтиҗәләрнең түбәнгә тәгәрәү турында әйтә алмыйбыз. 100 балл җыючылар да шактый булды, һәм инде 2 фәннән 200 балл җыючылар да булды. Бу тенденция безнең уңай тенденция саклана агымдагы елда да. Тагын бер әйбер юнәлешләр буенча. Заманалар үзгәрде бит инде. Хәзер безгә инде IT өлкәсенә, төгәл фәннәргә гашыйк булган кешеләр кирәгрәк. Ни өчендер? Гуманитарлар һәр вакытта шашып калып бара инде ул, ярар. IT шенкә акчалы. Сез көн кадагында булган мәсьәләгә тукталдыгыз. Дөрестән дә агымдагы елда без белгечлекләргә килгәндә безнең иң популяр белгечлекләр әлбәттә ул санау технологиялары, информатика, шуннан соң ул машина төзелеше, теплоэнергетика юнәлеше һәм тагын сөендергәне бар, мәгариф һәм педобразование юнәлешләре дә бар әле безнең. Ягъни бу дулкын килә башлады дип әйтә алабыз инде. Әйтә алабыз, әйе. Татар теленә һәм әдәбиятына тартылучылар күпме, сөенерлекме, ничегрәк икән? Әйе, Аллаһка шөкер, менә безнең соңгы 1-2 елда татар тел әдәбияты юнәлешенә, милли юнәлешкә килүчеләр дә күбәйде. Менә быел безнең татар тел әдәбияты укытучыларына Россия бюджетыннан 25 урын бүлеп бирелгән иде, анда бүгенге көндә 159 гариза бар. Безнең икенче юнәлеш филология, татар тел әдәбияты, филология юнәлеше, классик юнәлеш. Анда килергә теләүчеләр тагы да күбрәк, 250-гә якын. Анда бюджет урыннарында 20 генә. Бер урынга ничә кеше? Бер урынга заявлениялар, гаризалар буенча инде ул 10 кешегә җитә. Ләкин шул бер үк кеше бит хәзер берничә урынга бирә. Ул бер үк кеше 10 җиргә, 10 юнәлешкә биргән, мөмкин бюджетка, бюджеттан тыш, контрактта укырга, шуңа күрә бик күп җыела ул. Менә мин нәрсәдән генә карап әйтә алам, безнең татар тел әдәбияты юнәлешенә килүчеләр, безнең бит үзебезнең имтиханыбыз бар. Татар телен имтихан үткәрәбез. Менә имтихан бирергә анда инде реаль кешеләр килә, чын менә безгә укырга керүчеләр, алар быел 100-дән артты. Килеп бирүчеләр һәм онлайн бирүчеләр, бөтенесе бергә. Нәрсә белән кызыксындырып булды, нәрсә белән җәлеп итеп булды? Бүгенге көндә милли юнәлешкә кызыксыну әле бар, чөнки бүгенге көндә дә мәктәпләрдә татар теле әдәбияты дәресләре бара, анда укытучылар кирәк. Бу педагогик юнәлешкә әйтсәк, икенче яктан татар теле әдәбияты филология юнәлешенә без өстәмә белгечлек буларак хәзер булачак журналистларны да әзерлибез. Бу Татмедиа белән, акционерлык җәмгыяте белән бергә без уку планнары төзедек. Нәкъ менә алар беренче курстан газеталарда, журналларда эшли башлыйлар, телевидениедә эшләүчеләр бар безнең. Шуңа да бик кызыгып киләләр. Шуңа күрә анда конкурс зуррак та. Казан федераль университеты бердәм дәүләт имтиханнарын 100 баллга бирүче укучыларга дип әйтгәндә, абитуриентларга 100-300 меңгә якын премия тапшырачаклар дигән сүзләр йөри. Менә мондый суммалар белән акыллы башларны үзебездә калдырып буламы? Монда федераль университет өчен җавап тота алмыйбыз. Без инде үзебездә ул яңалыкларны ишеттек бүгенге көндә. Яшьләр эшләре министрлыгы тарафыннан инде шуны әйтә алам, без сәләтле балалар белән тыгыз элемтәдә инде 14 яшьтән башлап дип әйтгәндә башлангыч сыйныфлардан башлап эшләп киләбез. Без инде менә бүген
бүген Айгөл дә безнең белән сәләт тарафыннан бик зур эш башкарылып килә, ул татар телен саклап калуда, культураны саклап калуда, традицияларны, сәләтле балалар белән алар Татарстанда гына түгел, бүген инде чит төбәкләрдә дә татар балалары белән зур эш башкарып киләләр. Шулай ук безнең шуңа күрә соравымда, сез ул сәләтле балаларны беләсез. Менә бу 100 меңгә якын акча белән аларның үзебездә Татарстанда калдырып була микән? Бу алар өчен яхшы стимулмы? Минем уйлавымча яхшы стимул, чөнки без бит аларга акчалата гына премияль рәвештә генә җәлеп итмибез. Бүгенге көндә менә студентлар лигасы белән дә, талантлар университеты белән дә без ул иҗади сәләтле балалар белән тыгыз элемтәдә алар өчен бик күп чаралар бар, бик күп мөмкинлекләр тудырабыз без. Ул алдынгылар өчен безнең бүгенге көндә шулай ук торак сорауларында решать итер өчен дип әйтим инде әзрәк русчалатып мөмкинлекләр тудырылган, алар инде үзләренең алдыңлыкларын безгә дәгъва иттереп документларын тапшырсалар, бүгенге көндә 4 торак программасы эшләп килә безнең министерствода. Алар шуның аша үзенә социаль ипотека, аша суда, аша үзләренә нинди ысул кулайрак, шулай иттереп тораклы да була алалар бүгенге көндә. Казанда гына түгел, ул Татарстан буйлап эшләп килә безнең андый программа. Мин турында бер-ике фикер әйтеп китим әле. Ул бит инде безнең федераль университет кысаларында гына түгел, башка югары уку йортларда шундый мөмкинлекләр бирә. Монда инде әйтергә кирәк, хәзер 100 мең хәзерге вакытта ул зур акча түгел. Шуңа күрә КФУга или башка уку йортына кергән студентлар, абитуриентлар, алар ул акчага карап кирми. Алар инде менә шушы югары уку йортының абруена карап, мәсәлән, аның әтисе Әнкәсанда укыганмы, абыйсында укыганмы, шул юнәлешкә карап инде керәләр. Ләкин ниндидер стимул формасында 100 мең кайбер студентларга алар 2 экзаменны да мәсәлән 200 балга бирделәр икән, аларга инде ул 200 мең була. 200 мең 300 меңгә килгәндә ул инде яхшы сумма. Үзенең менә беренче курста әйтик эшен башлап җибәрергә или менә шушы шәһәрдә, Казанда үзенең яшәү мөмкинлекләрен яхшытырга яхшы стимул булып тора. Аннан соң бит аңа хәтта 100 меңгә дә бик яхшы гына ноутбук алып, гомумән уку өчен генә түгел, эшләү өчен дә файдаланырга мөмкин. Бүгенге көндә аутсорс белән эшләүчеләр җитәрлек. Менә мин тагын нәрсә дип өстәп әйтәсем килә, менә безнең филология һәм мәдәният багланышлар институты, Казан федераль университетының, мин шул институттан инде. Быел 20 меңгә якын гариза кабул итте. Безнең 470 бюджет урыныга. Шул 20 меңгә якын студент гариза арасында безгә килде 100 баллыга бирүче 180 кеше бүгенге көндә. Төрле фәннәр дөрес ва Татарстаннан гына түгел, аларның бер 60 Татарстанныкы. Калган 120гә якыны чит республикалардан, чит регионнардан. Һәм һәр атнаның бер 2 көнендә безнең директорыбыз ул 100 балга тапшыручыларны институтка чакырып, алар белән сөйләшә. Килә алмаганнар, чит регионнар Teams'тан сөйләшәбез, онлайн, башкалар белән күбесе килә дә. Менә бүгенге көндә инде бер 80ләбе килде безнең институтка. Бездә ничек укулар, аудиториялар, укытучылар составы безнең белән сөйләшеп китәләр һәм алар белән сөйләшкәндә дә без шуны күрәбез. Алар ул акчага кызыгып килүчеләр түгел. Алар нәкъ менә билгеле бер юнәлешкә документларын биргәннәр. Шул юнәлешкә алар ул 100 мең, 200 мең, 300 мең булмаса да барбыр килгән булырлар иде. Һәм шунда ул инде билгеле акчада булгач инде ул нур өстенә нур булып кына әйтеп була шундай бер генә. Үзләренә нәрсә кирәк икәнен түгел белә, дөрестән хәзер. Ләкин җәмәгать без бит сөйләшәбез, менә бу 100 мең, 200 мең дигән вакытта без сөйләшәбез имтихан нәтиҗәләре турында. Бердәм дәүләт имтиханын шул 100 балга тапшыргансың икән, сиңа ул эләгә дигән сүз. Ләкин Айгөл, менә бердәм дәүләт имтиханын тәнкыйтьләүчеләр дә җитәрлек бүгенге көндә, аңа кагылып тормыйча гына. Менә ул имтихан нәтиҗәләре ул баланың, абитуриентның сәләтле һәм киләчәктә югары уку йортына шуның кадәр файда китерәчәген күрсәтеп тора аламы? Ул индикатор була аламы ул? Минемчә була ала. Ничек кенә төрле яклап карасак та, менә бердәм дәүләт имтиханнарын аңа да әзерләнергә кирәк бит. Аңа да әзерләнү өчен ул баш миен селкетеп һәм үзеңне үстерү кирәк. Һәм инде стресс ситуацияларда да үзеңне тота белеп, кирәкле фикер табып, кирәкле белемнәреңне кулланып, шушы биремнәрне шиша белү. Бу бер яклап. Әлбәттә, бердәм дәүләт имтиханы һәр яклап кешене карый алмый, чөнки аның фикер йөртүләрен, сөйләшүләрен без аның аша аңлый алмыйбыз. Ләкин шуның белән бер рәттән балаларның
сәләтләренең бер ягын күрсәтүче чара буларак без аны куллана алабыз әлбәттә. Чөнки ул ничек кенә әйтмәсәк дә, нинди булса бер күрсәткеч булып тора. Һәм беләбез бит, сәләткә дә балалар киләләр. Нәкъ менә шушы 100 балл җыйган балалар, алар чынлап та фәнгә, белемгә тартылучан балалар булып чыгалар. Һәм инде аларның башка якларын үстерер өчен мәктәптә дә әйтик лидерлык дәресләре бар, мәктәп үзешчәнлеге бар, алдынгылар хәрәкәтләре бар. Әгәр дә бала актив икән, укуда да ул башка якларда да актив буларак үзен күрсәтә. Айгөл, менә сезнең аша бит инде сәләт аша бихисап шундый якты, актив балалар уза. Әмма алар арасында да бер-икесе аерылып тора. Менә акыл ягыннан, анда сәләт ягыннан. Менә шул балаларны сез күзәтеп барасызмы? Алар бездә үзебездә каламы? Я булмаса читкә китү яклымы? Чөнки безнең бүгенге темабыз ул акыллы башларыбызны үзебездә калдыру. Менә ниндидер статистика күзәтү бармы? Әйтик, үзебезнең катнашучыларга килгәндә статистика бар. Һәм ул статистика төрле елларда төрлечә дөресен әйткәндә, калучылар да бихисап, һәм инде китүчеләр дә бар. Мәскәүдә, Петербургта укучылар. Ләкин шуны әйтергә кирәк, бер зур чарада, бер 2 ел элек катнашканда Рөстәм Нургалиев шулай әйткән иде. Менә китүчеләр белән дә эшли белергә кирәк. Алар китәләр, алар тагын да белемнәрен өстиләр. Әйтик, Мәскәүдә, кайда булса да алар укыйлар, белгеч буларак аларны кире кайтару юлын карарга кирәк. Ә менә ничек кайтарга кирәклеген турында без рекламадан соң сөйләшербез. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясендә мәгариф өлкәсе һәм акыллы башларны без үзебезнең уку йортларында калдыра алабызмы, юкмы, яки алар инде чит якларга кызыгыбрак яшиме дигән темага әңгәмәбезне дәвам итәбез. Рекламага кадәр Айгөл бик матур сүзләр әйтте, китүчеләр белән дә эшли белергә кирәк дип. Мәсәлән, үзебезнең мисалда әйтә алам, безнең күп кенә яшьләр югары уку йортларына кирип Татарстаннан чит төрле төбәкләрдә яшиләр. Һәм инде без алар белән ел дәвамында алар өчен онлайн махсус мәктәпләр уздырабыз. Әйтик, аларның күбесе әйдаман, яисә остаз, яисә баш җитәк буларак безгә кайтырга телиләр. Без аларга бу мөмкинлекне тудырабыз. Махсус алар белән ел дәвамында эшлибез. Аларның сессия вакытында алар кайтып, алар белән шулай ук эшлибез. Һәм алар кайтып Татарстанга сәләтле яшьләр белән эшләрен дәвам итәләр. Һәм үзләренең белемнәре белән уртаклашып, безнең сәләтле мәктәп укучыларын да үстерәләр. Менә әйтик, үзебездән чыгып, менә мондый практика бар. Һәм инде миңа калса, менә шундый алар белән эшләү юлларын табарга кирәк. Моның өстендә Сәләтлеләр университеты да бик актив эшли. Аларның махсус чаралары бар. Ватандашлар белән эшләү мәсьәләсе бик актуаль бүгенге көндә аеруча. Шуңа күрә алар кайда да булса үзебезнең республика данын яклап, үзләрен көчле специалистлар буларак күрсәтсәләр, бу республика өчен дә бик әһәмиятле. Аннары бәлки кайтып, шушы өйрәнгән фәннәрен монда кертеп җибәреп, яшьләр белән эшләп, бәлки нинди булса җирдә эшләү усулларын табып, минемчә шушы юнәлештә дә безнең эшчәнлек алып барылырга тиеш. Китергә теләүчеләрне дә аңлап була кебек, чөнки менә без күзәтү ясадык тапшыру алдыннан безнең Казан университетлары белән шул Мәскәү, Питер университетларының бәяләре бер төрлерәк. Менә сыйфаты шул дәрәҗәдә микән? Белмим, менә кайсыгыз бу сорауга җавап бирә алыр икән. Дөрестән дә бит инде менә сүземне куәтләп әйтәм. Әйтик, бездәге культура институтына кергәнче, ул шул ук акчаны түләп китәргә мөмкин ВГИКка яки ГИТИСка. Бәлкем аның сыйфаты да о кадәр түгелдер, ләкин тегенең бит инде исеме бар. Исеме бар. Һәм әле бит ГИТИСны бетердем дисәң, сине менә кылачлап каршы алалар. Әйдә, монда сиңа эштә бирәбез, башкасын да бирәбез. Укыдыңмы дип тә сорамыйлар. Әйе. Барман дип проблема студентлар арасында, менә барыбер бит инде. Монда 200 мең түләгәнче, мин аны Мәскәүдә 200 мең түләп укыйм диючеләр студентлар арасында. Дөресен генә әйткәндә, андый тенденцияны безнең алай күз иткән юк, чөнки безнең студентлар монда керергә тырышалар, бары бер якын тирәдән китәсләре килми, бигрәк тә Казан шәһәренә бик тартылалар, шул ук Чаллы, Зур Әлмәт, Түбән Кама шәһәрләреннән, һәм дә инде бар шундый мисаллар, безнең
бүтін Россия күләм проектын үткәргәндә башка регионнарга укырга кергән безнең Татарстан студентлары шул проектларга киләләр һәм менә монда рәхәт, Казанга кире кайтасы килә, Татарстанга кире кайтасы килә дип укып бетереп яки укып бетермичә күчерелеп кире безнең вузларга кайтканнары да бар. Әлбәттә инде китүчеләре шулай күп, чөнки барыбер дә кайда кире була, кайда бюджет урыннары күбрәк, кайда кыйммәт акча түләве сорауы да бит инде бик мөһим хәзерге вакытта һәм дә инде кайберләренең туганнары булган җиргә барыбер шул якларга таярга тырышалар, ләкин студентлар лигасында эшләү дәверендә шуңа килдек, барыбер дә безнең Татарстан студентлары Татарстанга кире тартылалар. Чөнки монда барыбер молодежная политика бик көчле. Кая гына барсак та, кайсы регионга гына чыксак та. Казан студентлар шәһәре дип әйтәләр бит инде. Ул тик торган әйтелә торган түгелдер. Без менә гел яхшы яктан сөйлибез, бу әлбәттә мактанырлык әйберләр бар. Ләкин икенче ягы, бюджет урыннары булып та кеше килмәгән, бу белгечлеккә кызыкмаган өлкәләр бармы безнең? Агроном белгечлегенә бюджет урыннары булса да, алай мактанырлык түгел дип бер борчуын әйтеп алган иде. Шулай ук үзара сөйләшкән вакытта, бармак белән күрсәтмим кем белән сөйләшкәнне, аграр көллиятләргә, шулай ук килергә теләүчеләр бик күп түгел, эзләргә кирәк дип әйтәләр. Бу нәрсә без хәзер теге цифровой якка, саннар ягына борылып, авыл хуҗалыгы эшче профессияләрдән бераз читтә калабыз дигән сүз белән. Минемчә, дөрес приоритетлар куя белүдән бара беренчедән. Икенчедән, бу профориентацион эшнең асылына карарга кирәк. Нигездә без басымны әгәр дә теге вазгыятькә бәйләп кенә, теге өлкәгә, бу өлкәгә белгечләр кирәк дип шул якны гына сөрәбез икән шул фикерне. Әлбәттә, ул шунда тенденция барачак. Монда яшерен батырын түгел, аналитика кирәк. Аналитика. Менә мәсәлән, шул ук мәктәп системасында да бит инде без карыйбыз демографик хәлне. Теге яки бу мәктәпләрнең менә теге киләчәктәге үсеш стратегиясе нәрсәгә бәйле? Балалар санына бәйле. Һәм инде монда профориентацион эш дигәндә, әлбәттә, уку йортлары бүген ныклап менә шушы безнең укырга керүче балалар белән шөгыльләнергә тиеш. Һәм ул 9нчы сыйныф битер алдыннан 1-2 ай каларак кына түгел, яисә 1нче черектә, һәм 11нче сыйныфның 1нче черегендә генә түгел, ул гомумән 5нче, 6нчы сыйныфлардан барырга тиеш. Һәм инде әйтергә кирәк, менә министрлык тарафынан бу юнәлештә шактый эшләр эшләнә. Агрокласс дигән төшенчәне ишеткәнегез бар. Педагогик сыйныфларны ишеткәнегез бар. Менә нәкъ ул шушы юнәлештән башлана. Урта сыйныфта менә бу эшне бүгенге көннән башласаң, һәм инде моңа әйтик шул ук мәгариф юнәлеше булса, сез педагогик династиялар белән дә бәйләп алып китә аласыз. Ягъни теге яки бу гаиләдә нинди династиялар, ул нинди һөнәрчелеккә барганнар, ул мәсьәләсе дә бар. Монда ата-аналар белән дә конкрет эш турында әйтергә кирәк. Шуңа күрә минемчә, нигездә профориентацион эш бара. Әгәр дә менә теге яки белгечлеккә бюджет урыннары бирелгән икән, анда ул кадәр бала килмәй икән, димәк бу кабул итү компаниясына сораулар туа. Димәк сез менә бу юнәлештән инде эшне башкардыгыз. Әлбәттә, менә мин тапшыру башында әйттем, информатика юнәлешенә менә игътибар күп булды, әйме? Яисә теге юнәлешкә соң бит теге яки бу уку йорты үзенең стратегиясын белә, үсешен. Ни кадәр бюджет аңа биреләчәк, бюджет урыннар агымдагы уку елында. Һәм инде ул менә шушы юнәлештән ничек эшләячәк. Шулай ук менә төбәкләр белән эшләү мәсьәләсендә Рамханчан турдан менә дустан да килешәм, Гөл белән килешәм, анда төбәкләр белән ныклап эшләргә кирәк. Чөнки менә без китүче студентлар турында фикер әйтәбез икән, китерүче студентларны, безгә килүче студентларны, алар белән бит аерым бер махсус программа кирәк. Әйтик, менә мәсәлән, шул ук татар теле һәм әдәбияты милли мәгариф юнәлешен алсак та, бүгенге көндә безнең министрлык тарафыннан, бигрәк тә милли мәгариф идарәсе тарафыннан менә шундый системалы эш бара. Ул инде беренче ел бармый, күп еллар дәвамында бара. Без шушы сәләтле балаларны төбәкара олимпиадалар аша уздырабыз. Халыкара олимпиадасы. Шуннан соң безнең җәйге аланнарда ел итәләр. Без менә аларны күзәтеп барабыз. Менә ул профориентацион эш. Профориентация дигәннән мәктәп бетерүгә тәмамлауга инде 20 ел үтте. Ул вакытта шундый түбән дәрәҗәдә иде һәм без яшьләр безгә мөһим иде диплом алырга. Ә инде анда нинди һөнәр, кая укыйбыз, анысы мөһим түгел иде. Менә яшьләрдә бу хәзер фикерләү, менә мондый фикер йөртү бар микән, үзгәрде микән, ул ничегрәк? Монда мөмкин булса әйтеп узасым килә инде минем дөрестән дә яшьләр бүгенге көндә сез үзегез дә әйтеп уздыгыз, алар бездән аермалы буларак бүгенге көндә үзләренең ни теләгәннәрен инде белеп киләләр. Вузга гына түгел, алар безгә килгәндә аларга һөнәр кирәкме, аларга диплом кирәкме? Аларга күбрәк бүгенге көндә һөнәр белән шөгыль кирәк. Һәм инде менә без алар белән 14 яшьтән башлап эшли башлаганда, шул ук яшьләр үзәкләрен ачканда да без алар белән очрашып сөйләшәбез. Алар инде очрашуга килгәндә юк. Безгә музыкаль зал кирәк, безгә студия кирәк, безгә хореограф, анда биюләр өчен зал кирәк дип, уже үзләренең медиа центр буенча нинди юнәлештә
үзләрен күрәләр, алар инде аны безгә әйтеп киләләр. Һәм инде менә монда читкә китеп укучылар турында да сүз киткән икән, инде агро юнәлеш буенча да шуны әйтеп узасым килә. Менә без берничә ел элек Рустам Нургалиевич белән бергә Мәскәүдә аграр университетны иткәнек. Анда безнең Татарстаннан бик күп балалар укый. Чөнки анда бик күп лабораториялар бар. Һәм инде алар белән очрашып сөйләшкәндә дә алар Татарстанга кайтып, үз эшләрен, үз белемнәрен анда кулланасылары килә. Шул ук менә татар породасы атлары буенча да анда бик күп эшчәнлек алып баралар. Һәм инде шунысы куанычлы, безнең Татарстаннан чыккан яшьләр. Һәм инде шуңа да игътибар иттек. Менә без бүгенге көндә авыл хуҗалыгы министерствосы белән дә эш алып барабыз. Авыл яшьләренә багышланган подпрограмма буенча ул яшьләр җиргә дип әйтик, шунда күбрәк тартыла. Кая шул ук агрокомплекслар үзләре яшьләр белән элемтәне тыгыз тоталар. Анда инде кызыксындыра беләләр. Әйе, әгәр дә яшьләрнең шул ук менә бала чакта мәктәп яшеннән башлап үзеңнең йөргән җиреңә, туган җиреңә мәхәббәтең бар икән, эшне син мәхәббәт, хөрмәт итә беләсең икән, инде ул балаларда димәк өмет бар дигән сүз. Сез дөрес әйтәсез, яшерен батырын түгел, хәзерге көндә менә бик кирәк дигән вакытта Урта Азия республикаларыннан күчеп килгән кешеләрне җыяларда алып киләләр инде. Киләчәктә нәрсә буласын уйлаган кеше ул кадәр күренми. Айгөлнең дә әйтәсе фикер бар. Айгөл Азатның фикерен дәвам итеп нәрсә әйтәсе килә. Чынлап та реаль экономика секторлары да кушылырга тиеш, нәкъ менә шушы профориентация эшчәнлегенә. Чөнки балалар бүгенге көндә аграрий кем ул, ничек эшли, кая эшли ала, нинди акча эшли ала икәнлеген алар күрсәтми. Алар килүче студентлар, битергән студентлар белән генә эшли башлыйлар. Ә инде менә шушы абитуриентлар белән эшләүне, мәктәп белән эшләүне, аны шулай безгә, минемчә, белмим, мәгариф һәм фән министрлыгы белән, экономика министрлыгы белән кертеп җибәрергә кирәк. Чөнки менә шулай без технология университеты белән бик тыгыз эшлибез. Аларның да шулай запрослары бар. Нәкъ менә химия белән кызыксынучы, химияны яхшы үз иткән балалар безгә килми диләр. Безгә андый балалар кирәк. Һәм федераль күләмдә шундый яңа проект булдырылды. Проектный инженерный мәктәпләр. Һәм нәкъ менә федераль Кнету университетында андый мәктәп булдырылды. Һәм алар университет шул әйтик Татнефть белән бергә, Сибур белән бергә эшли башлыйлар. Һәм менә мәктәп укучылары белән нәкъ менә мәктәп елларыннан ук эшли башлыйлар. Һәм үзләренә кадрларны бергә әзерләп, аннары инде шул Кнетуга укырга кирип, аннары аларга эшкә керүләрен менә шундый бер җип буларак эшли башладылар. Һәм һәрбер университетта шулай эшли башласа, минемчә, сыйфат тагын да артачак. Кунаклар бүген көчле, белемле, арттырып әйтүем түгел, шуңа күрә сөйләшү дә бик җитди бара һәм конкрет бара. Ләкин бер тузга язмаган сорау бирмәсәм, мин булмас идем инде. Раил син тормыш күргәнрәк кеше инде безнең арада. Менә нинди сорау бирәсе килә. Берничә ай элек кинематографистлар берлегенә чакырдылар мине. Утырышлары булды, сөйләштек, матур гына. Документларыңны әзерләй тор һәм югары белем турында дипломыңны алып кил дип әйттеләр. Менә шунда гына аңладым, ул диплом минем юк икән. Ул югалган. Аннан соң әни искә төшерде инде, шул ходтан кызып киткәч, әле синең переводчик в сфере профессиональных коммуникаций дигән дипломы шулай куядыр КФУ коридорларында йөрергә тиеш дип, ансын бөтенләй алып та тормаганмын. Менә ничә ел элек югалгандыр ул диплом, белмим, хәтерләмим. Хәзер инде яңадан алырга кирәк, барып, гафу итегез, шулайрак булды бит әле дип. Гомумән, югары белем турындагы ул дипломның көче, куәте ни дәрәҗәдә бар икән бүген. Бәлкем замана үзгәрмәгәндер ул, җәмәгать. Кайда укып чыксаң да, югары белемең булдымы, менә шуннан соң китәсең. Мин гомумән политолог. Ләкин менә шушында басып торам әле. Дәүләт советында түгел әлегә. Әлеге дә баягы хәзерге вакыт статистикасы буенча, галимнәр сүзләре буенча караганда һәм балаларның, менә студентларның мәсәлән эшкә урнашу буенча караганда, хәзер нинди тенденция бара? Иң беренче чиратта бала 9-ны бетереп, урта специаль белем бирү учреждениесенә керергә тиеш. Шунда практика ягыннан белемнәр алганнан соң 3 ел анда, 4 ел укыганнан соң ул югары уку йортына керергә тиеш. Югары уку йортына кергәннән соң инде шуны бетереп, үзенең юлын табарга тиеш. Менә хәзерге вакытта шушындай тенденция ул безнең балаларыбыз өчен, яшьләр өчен иң кулай вариант. Шуңа күрә монда карарга кирәк. Һәрбер вакытта теория өлкәсе яхшы булырга тиеш, но шул вакытта без практика өлкәсендә онытмаска тиеш. Ә практика өлкәсенә килгәндә инде менә әйтеп киттеләр, ул безнең предприятиеларыбыз, югары зур предприятиеларыбыз
югары уку йортлары эшләренә, техникум эшләренә кереп, анда үзләренең фикерләрен әйтеп, нинди кешеләр аларга кирәк, менә шуны күрсәтеп, шундый тандемда эш булса, безнең инде балаларыбыз һәрберсе дә эштә табачак һәм үз юлларын шушы дөньяда табачаклар дип уйлыйм. Әле шатланырга кирәк, чөнки бүгенге буын алар IT белгечләр буласылары килә, ә киләчәк буын блогер булып куймагае. Шунысын уйларга кирәк. Таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз.